أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Аллаһ Субхану ва Тәгалә хәерле көннәр, хәерле имин тормышлар насыйп итсен. Ил көннәребезгә иминлек, тормышларыбызга бәрәкәт, гаиләләребезгә бәрәкәт, мәхәббәт, тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә иман, ислам, мәгърифәт нурлары салып, Аллаһ Тәгаләнең сөекле булган, риза булган бер коллары булуыбызны Аллаһ Субхану ва Тәгалә насыйп итсен. Ниһаять, күңелләрне пытпылдатып торган, дулкынландырып торган, бөтен өметләребезне баглаган Рамазан ае якынлашты, әлхәмдүлилләһ. Һәр вакытта да көтеп ала торган, сагынып көтеп ала торган мәдрәсә ае, Коръән ае, әдәп-әхлак ае, Рамазан ае, җәннәтләрнең Райян дигән капкалары ачылып, шушы капкалардан, әй, ураза тотучылар, бары тик ураза тотучылар гына шушы капкалардан, Райян дип аталган капкаларыннан җәннәткә керә, бу сезнең өчен дигән өмет баглаган айлар. Аллаһ Субхана Тәгаләнең вәгъдәсенә өмет баглаган айлар килеп җитте, әлхәмдүлилләһ. Инде күңелләребезне пакъларга, ичләребезне пакъларга тиеш булабыз. Ягъни иртә кичен истигъфар кылырга тиеш булабыз. Иртә кичен Аллаһ Тәгаләгә әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһил газыйм, әстәгъфируллаһил газыйм вә әтүбу иләйһи дигән сүзләр белән, ягъни гафу үтенәм синнән, я Раббым, гөнаһларым, кимчелекләрем, хаталарым бик күп булганыннан, я Раббым, синнән гафу сорыйм һәм тәүбә кылам. Тәүбә кылам, ягъни бүтән аңа әйләнеп кайтмаска сүз бирәм, я Раббым, шуңа тырышам. Әлбәттә, син көч-куәт бирүче, я Раббым, дибез һәм Аллаһ Тәгаләгә ялварабыз. Аллаһ Тәгаләгә өметләнәбез, Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә ялварып догалар кылабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу бу мәсьәләдә әйтә безгә. Нәрсә ди? Мин һәм пәйгамбәр буларак, Аллаһ Тәгаләнең хәбибе буларак, Аллаһ Тәгаләнең илчесе буларак, иртә һәм кич көненә иң кимендә 70 тапкыр истигъфар кылам, Аллаһ Тәгаләдән гафу үтенәм, ди. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләдән гафу үтенә торган булгач, инде ул җәннәткә билгеләнгән. Аллаһ Тәгаләнең хәбибе, җәннәт аның өчен капкасы иң беренче ачылачак. Хәшр мәйданда, мәхшәр көнендә иң беренче кабердән ул кубарылачак. Аллаһ Субхана Тәгалә анарга җәннәт таҗын кигерәчәк, җәннәт хөлләсен кигерәчәк һәм җәннәтнең капкасыннан, Я хәбибем, кер, шушы җәннәттә син бөтен булган ләззәтләре белән ләззәтлән, булган шушы нигъмәтләре белән нигъмәтлән дип торган пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм мин дә истигъфар кылам ди. Мин дә Аллаһ Тәгаләгә шушылай гыйбадәтемне, тәүбә истигъфарымны кылып, Аллаһ Тәгаләгә ялварам, җылыйм ди. Инде без дә пакъларга тиеш булабыз күңелләребезне, бөтен тормышларыбызны, тирә-юньнәребезне. Һәм шушынарга әзерләнәбез, әлхәмдүлилләһ. Шушынарга әзерләнеп, бөтен тормышыбызны уразага, уразага ниятлибез. Бер нәрсәгә карамастан, сынаулар бик зур, авырлыклар бик зур. Бу бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Колларым ихластан миңа гыйбадәтне дәвам итәрләрме, юкмы дигән сынавы. Агах булыйк, аң булыйк. Аллаһ Тәгалә безгә бу мәсьәләдә Ничек сез? Мин сезгә бераз гына авырлык бирдем. Өйләрегездә утырыгыз дигән төшенчәне белгерттем. Утыра аласызмы? Сез кырыгар көн хәлвәтханәдә, челләханәдә утырмакчы буласыз. Сез игътикафларда утырмакчы буласыз. Менә өегездә, рәхәт булган җирләрдә түзә алырсызмы? Аллаһ Тәгалә турында фикерли алырсызмы дигән сыйфатта безгә билгеләп куя Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Түзәргә кирәк, сабырлык, инналлаһа мәгас сабирин. Аллаһ Субхану ва Тәгалә сабырлыкны бирә. Аллаһ Тәгалә сынауларын биргән. Ни өчен сынауларны бирә? Ни өчен шундый авырлыклар бирә? Чөнки сабырлык дигән төшенчәсенә Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең шушы аңлаткан фасбиру васабиру варабиту дигән төшенчәсенә сабыр булыгыз, сабырлык кылыгыз. Һәм инде Аллаһ Тәгаләнең шушы булган Биргән нигъмәтенә үзегезне юнәлдерегез, бәйләп куегыз дигән төшенчәсен Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә дә имтиханны бирә, имтиханны сынауны түзәр өчен сабырлык бирә. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, Инналлаһа мәгас сабирин. Аллаһ Тәгалә сабырлар белән бергә була ди. Бергә була икән. Әлхәмдүлилләһ, сабыр кеше Аллаһ Тәгаләнең сөеклесе. Фәтәвәккәлү галаллаһ. Аллаһ Тәгаләгә тапшырыгыз бөтен тормышыгызны. Инналлаһа мәгәл мутәвәккилин. Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы тапшырылган, үзенә тапшырылганнар белән бергә булачак ди. Инде, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләгә тапшырылып, шушы Рамазаннарны бергәләшеп, ихластан каршы алыйк. Мәчеттә булабызмы, өйдә булабызмы, ураза, Рамазан аеның бәйрәмен, бәйрәм хисен, бәйрәм атмосферасын югалтмыйк. Аллаһ Субхана ва Тәгалә хәерлесе белән керешеп, хәерлесе белән Рамазанны үткәрергә насыйп итсен. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.